Хайырлы кеш, НТР каналда яңалыклар тапшыруы, студияда Гүлия Нигматуллина, бүгінгі шығарылышның төп темалары. Көңіл ашу һәм масса күләм чаралар үткәрелми, Түбән Камада 3 көнлек матәм игълан ителде. Мәскәүдән белгечләр килә, Түбән Кама табибларына ярдәмгә Россия башкаласы белгечләре дә кушыла. Ярдәм чаралары һәлак булганнарның гаиләләренә 10 миллион сум күләмендә акча түләнәчәк. Тәүлек буе мониторинг, экологлар һава торышы сыйфатын тикшерәләр. Яшь волонтерлар, 9нчы мәктәп укучылары каникул вакытында да хәрбиләргә ярдәм итәләр. Түбән Кама муниципаль районында Нефтехимда булган фаҗиғәдән соң 3 көнлек матәм игълан ителде. Барлык күңел ачу һәм масса күләм чаралар үткәрелми. Учреждение биналарында дәүләт флаглары төшерелә. Һәлак булганнарның гаиләләре белән югалту газабын уртаклашабыз дип хәбәр итте Түбән Кама муниципаль районы башлыгы Түбән Кама мэры Радмир Биләев. Түбән Кама Нефтехимда янгын вакытында һәлак булганнар саны 3-кә җитте. 2 зыян күрүче реанимациядә, 10 кеше травматология бүлегендә, 6-сы хирургиядә. Барлыгы 22 кеше хастаханәгә салынган, шуларның 3-се Казанга, 10 кеше Мәскәүгә озатылган. Исегезгә төшерәм, Түбән Кама табибларына ярдәмгә Россия башкаласы белгечләре дә кушыла. Һәлакәтләр медицинасы федераль үзәге бригадасын гадәттән тыш хәлләр министрлыгының махсус самолетында алып киләләр. Белгечләр үзәк күп профильле район хастаханәсенә юл тоталар. Табиблар карары буенча 10 кеше төнлә Мәскәүнең төрле клиникаларына самолетта китерелә. Түбән Кама үзәк район хастаханәсендә уртача авырлыктагы халәттә 9 кеше дәвалана. Хастаханәгә салынганнан соң беренче сәгатьләрдә Сибур идарәсе рәисе Михаил Карисалов, шулай ук Түбән Кама Нефтехим генераль директоры Марат Фәләхов зыян күрүчеләрнең хәлләрен белештеләр. НТР 24 каналына билгеле булганча, һәлакәттән соң барлыгы 71 кеше хастаханәгә мөрәҗәгать иткән. Аларның күпчелегенең сәламәтлекләренә җиңелчә зыян килгән, шуңа күрә госпитальгә салу таләп ителмәгән. Түбән Кама Нефтехимда янгын нәтиҗәсендә һәлак булганнарның гаиләләренә 10 миллион сум күләмендә матди ярдәм күрсәтеләчәк. Шулай ук җирләүне оештыруга киткән чыгымнарны да предприятие тулысынча үз өстенә алачак. Хастаханәдә дәваланучы зыян күрүчеләргә 3,5 миллион сум акча түләнәчәк. Алга табада предприятие тернәкләндерү чыгымнарын тулысынча каплаячак дип хәбәр итте Түбән Кама мэры. Радмир Биләев билгеләп үткәнчә, Түбән Кама Нефтехим хезмәткәрләренә дә, башка оешма вәкилләренә дә барлык зыян күрүчеләргә ярдәм бер тигез. Түләүләр 2 апрельдән башлана. Һава торышына мониторингны тәүлек буе үткәрәләр. Янгыннан соң Түбән Кама Нефтехим янында 15 стационар пост эшеннән тыш тикшерүне барлык федераль һәм төбәк хезмәтләре, шул исәптән экология министрлыгы, Россия табигать күзәтчелеге һәм Роспотребнадзор көчәйтте. Соңгы мәгълүматлар буенча атмосферада зарарлы матдәләр артуы теркәлмәгән. Мониторинг дәвам итә. Сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз килегез. Безнең номер 8917 90 73 077. 9нчы мәктәп укучылары каникул вакытында да хәрбиләргә ярдәм итәләр. 3нче сыйныфта гына укысалар да маскировка шелтәрләре үрәләр, коры душ ясыйлар. Игелекле йөрәкләр дигән үз төркемнәрен дә булдырганнар. Буш вакытларында шунда йөриләр. Яшь шөгыльләрне үзләштерәләр. Көннәр җылыткач, хәйрия эшен урамда да алып баралар. Түбән Камаларны донорлар акциясында катнашырга чакыралар. Теләге булганнар сөяк мие донорларының федераль базасына кертү өчен биологик материал үрнәкләрен тапшыра алачак. Игелекле эштә катнашырга теләүчеләр 2 апрельдә Ковер яшьләр үзәгенә килә ала. Волонтерларны көн дәвамында көндезге 10-нан кичке 5-кә кадәр кабул итәчәкләр. Донор анкетасын рәсмиләштерү өчен паспорт, полис һәм СНИЛС кирәк булачак. Чараннан Россия студентлар отрядлары оештыра.
Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кичке 11-дә һәм иртәнге сәгать 6-да кабатлап күрсәтелә. Чыгарылышлар ВКонтакте шелтәрендәге Татарлайф аккаунтында урнаштырылып бара. Шулай ук Макс төркеменә рәхим итегез, безнең белән бергә булыгыз. Бүгенгә менә шулар. Хәерле кичләр сезгә.